muhterem tamaşaçılarыбыз, siz татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерү. Бүген безнең программада уку елы башланды, ә мәктәптә йозак. Опечатано 04.09.2019. Балалар кайда укый дип сорыйсызмы? Алар йортларда укыйлар. Аккалфа күчмә утырышы Кукмарада. Иң мөһиме балалар һөнәрле булып кала. Бик зур эшләр башкарыла балалар белән. Фәрит Вәлиуллин иҗат күргәзмәсенә дәшә. Минем сәнгать ул кыяшлы булырга тиеш. Укы ижау. Удмуртия башкаласында китап фестивале узды. Безнең әбиләргә каршы шушы шайтан машина көрәшә булды. Ана телен үстерүнең ысуллары төрле. Сибир татар телендә рэп. Бер атай бу салга, Сибир татар туган телебезне күтәрәбез. Уку елы башланды, ә мәктәптә йозак. Бу мәктәпнең язмышы билгесез. Оренбург өлкәсе Северный районының Крәжле авылында кыштан бирле барган проблема әле дә шишелми. Район җитәкчелеге мәктәп бинасы уку өчен яраксыз дип берничә тапкыр экспертиза үткәрә, ләкин нәтиҗәләре төрле була. Бинаның 70% яраксыз дип танылганнан алып, бер өлеше генә яраксыз дигәнгә кадәр. Кыш айларында ук бинаны төзекләндерергә дигән карар әле дә үтәлми. Ни өчен? Авыл халкы балаларын күрше авылга җибәрергә теләми. Сәбәбе нидә? Тулырак җирле хәбәрчеләребез күзәтүендә. Мәктәп бинасы 38 ел элек төзелә. 2017 елда ата-аналар район башлыгына уку йортына ремонт кирәклеге хакында мөрәҗәгать белән чыга. Җитәкче сүз бирә, ләкин вәгъдәсен үтәми. Район башлыкларына җинаять эше ачылды. Менә шушы җинаять эше буенча нигә экспертиза килде. Заключение буенча безнең мәктәп аварийный дип табылды. Корга ярамый диелгән. Үз вазифаларын намус белән үтәмәүчеләргә җинаять эше ачыла. Бу документ белән авыл мәктәбе мөдирен 6 сентябрьдә гына таныштыралар. Алар башта 17 елда нәрсә диделәр? Әйтәләр, акча юк. Акча булса без сезнең мәктәпне бик теләп ремонтлар идек диделәр. Менә быел нигә 19 елның февраль аенда, март аенда нигә акча бирелде ремонтка 11 миллион да 100. Шуңа карамастан әлегә хәтле безнең мәктәп ремонтланмаган. Крәжле мәктәбе укучыларын район җитәкчесе күптән инде күрше авыл мәктәбенә күчермәкче. Әти-әниләрнең балаларын ул уку йортына җибәрергә теләмәү сәбәбе таулы начар юллар. Авылда күп балалы гаиләләр аз түгел. Без чит авылга балаларыбызны чыгарып җибәрә алмыйбыз. Юлларыбыз безнең бик начар. Мәктәпне япкан чакта балалар күрше авыл мәктәбенә бу юлдан йөрергә тиеш булалар. Башка юл юк. Иске күпер күп еллар дәвамында фаҗигаләргә сәбәпче була. Инспектор ГИБДД ответственный. Ел сайын представление яза бу күпергә. Булырга тиеш дорожное барьерное ограждение. Бездә машина белән тауга таба менеп карадык. Коркынычларга сәбәпләр җитәрлек. Булгалады авариялар, монда комбайн белән дә төшеп киттеләр, монда тракторлар да төшеп китте, машиналар да төшеп китте. Һәм шул юлдан безнең балаларны ирткеләре кили. Әти-әниләр аптырашта. Неужели безнең балалар беркемгә дә кирәкми? Ни авыл башлыгына, ни район, ни областникына. Без бүтән тәкъдимнәр белән дә әйтеп карадык. Үзе безнең область, үзе безнең районга балалар кирәкмәгәч, безне бүтән Татарстанга, Татарига җибәрегез. С удовольствием әйтте үзе безнең глава районныкы. Бүгеннән можете китәргә балаларыгыз белән. Экспертизаның нәтиҗәсе төрле булган кебек, район хуҗаларының карарлары да төрле. Бүген мәктәптә укырга ярый, ә иртәгә юк. Ягъни район башлыкларына шана алмыйбыз. Алар менә нигә бүген бер төрле сөйлиләр. Оятсыз рәвештә икенче көнне шул сүзләреннән таналар. 4 сентябрьдән Крәжле мәктәбенә йозак эленде. Һәм анда язу гына тора. Опечатано 04.09.2019. Балалар кайда укый дип сорыйсызмы? Алар йортларда укыйлар. Мәктәптә 22 укучы, аларга 8 укытучы белем бирә. Шулай ук уку йортында тагын 10-гә якын кеше хезмәт куя. Дәресләрне расписание буенча уздырабыз, чөнки безгә бүтән нәрсә калдырмадылар. Безнең выборыбыз юк. Янылар ни дип, акча түләмибез дип. Әйтәм, түләмәгез. Без балаларыбызны бушка укытабыз. Но только ул әйтәм, уйлагыз, сез законнымы түгел микән? Ярдәм булмагач, авыл халкы читтә калмый, үз көченнән килгәнен эшли.
Дәрес үткәрү өчен үз йортларын тәкъдим итәләр. Берничәсендә булырга да өлгердек. Бүлмәнең берсендә бер сыйныф, күрше бүлмәдә икенчесе. Лейля Мифтахова мәктәптә 17 ел эшли. Рус теле белән татар теле укыта. Эштәге ремонтны инде без 2 ел алдан ясаган идек. Шуңа карамастан мәктәбебез ялт иткән, чип-чиста бөтен җире. Күрше мәктәптә татар теле укытылмаячак дип тә борчылалар. Узган уку елында татар теле электив курс кына булса, әлеге уку елында аны дәрес буларак укыталар. Тик дәреслекләре генә юк. Мөрәҗәгать итсәләр дә ярдәм булмаган. Илгиз өчен үз йорты вакытлыча мәктәпкә әйләнде. Балаларның теләкләре гади. Мәктәбе ул шуның өчен мәктәп инде укыр өчен. Анда безгә иркенрәк, рәхәтрәк укырга, безнең андагы белемнәр яхшырак керә. Үз йортларында укытырга рөхсәт итүчеләр, балалары мәктәп яшендә булучы гаиләләр. 2 класс ватымында укыйлар. 8 белән 9. Шуларны инде куядыр ебәрмәс өчен үз үбебезне бирдек. Укысыннар, килсеннәр. Бу инде икенче йортта башлангыч сыйныфлар белән зурлар укый. Йорт хуҗаларына бик зур рәхмәт әйтер идем. Алар безне шундый ситуациядә коткардылар дип әйтим. Менә мондый ата-аналар күбрәк булганда, без бердән булсак, бәлки безне берәрсе ишетер дип ышанып калабыз һәм безгә ярдәм итәр дибез. Рүзилә Сайфуллина Кражли мәктәбенә 10 елдан артык күрше авылдан килеп укыта. Укучылары зур сыйныфлар. Мәктәпнең язмышы әлегә билгесез. Балалар йортларда укуларын дәвам итә. Әле менә бу вакытта бара тарги. Менә бүген бетәргә тиеш. Нинди нәтиҗә белән нигә бетәр? Без белмибез. Без район мәгариф бүлегенә шалтыраттык. Җавап түбәндәге булды. Определился один подрядчик. В течение 10 дней, если не будет никаких замечаний, мы подпишем контракт. На сегодняшний день замечаний пока не было. Если замечание выставляется, отодвигается подписание контракта на 1-2 дня. Мы надеемся, может, не будет никаких замечаний. Через 10 дней ты подпишем контракт. И потом, после контракта, сразу ремонт начнется, нет? Ремонт начнется сразу, да. Киләчәктә дә Кражли авылы мәктәбенең язмышы белән кызыксынып торырбыз. Оренбур өлкәсенең Северный районыннан Фирүзә Абсалямова, татарлар. Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы һәр даим Татарстаныбызның төрле районнарына чыгып, җирлектәге милли гореф-гадәт, юлалар белән Ак калфак бүлекчәләре эшчәнлегенең нәтиҗәле оештырылышы белән таныша. Бу юлы Оста кулда һөнәр бар исеме белән үтүче күчмә утырыш Кукмара районында узды. Илебезнең төрле почмакларыннан җыелган ак калфаклы ханымнар остаханәләрдә катнашты, күргәзмәләр, халыкның яшәеше белән танышты. Тулырак киләсе видео язмада. Әлеге чара Татарстаннан һәм Россия регионнарыннан 100-гә якын вакил җыя. Татарстан Республикасының 29 районы, 10 Россия төбәге, катнашучылар хәтта Төркиядән дә бар иде. Кукмара районы иртүк җир, бию һәм чәчәк белән кадерле кунакларны каршы алды. Кукмара данлыклы кәсеп иле дип танылган. Оста кулда һөнәр бар исемле күчмә утырышның нәкъ монда узуы юкка түгел. Кукмара төбәге элегелектән һөнәрчеләргә бай төбәк. Монда итекчеләр дә, балта осталар да, шәлчеләр дә, башка бик күп төрле һөнәр ияләре яши. Программа буенча чара Вахит авылы мәдәният йортында башланып китте. Клубның залында агачтан һәм кагаздан ясаган сувенирлар, шикән эшәнмәләр күргәзмәсе әзерләнгән иде. Мастер-класслар күрсәтелде. Мисал өчен Вахит авылы балалар бакчасы тәрбиячеләре экологик яктан чиста җилем ясау усулы белән уртаклаштылар. Ясап булганлыгын ачыкладык. Моның өчен безгә майсыз ырландырган иремчекне иләк аша чыгарырга кирәк. Һәм шуңа берничә тамчы наша спиртны кушабыз. Шуны клей сыман формага килгәнчә булгатабыз һәм безнең шушындый клей барлыкка килә. Вахит авылы мәдәният йортының 2нче катында музей да урнаштырылган. Катнашучылар саланың тарихы белән танышып киттеләр. Алар авылның үткәне һәм бүгенге яшәеше турында күп мәгълүмат топладылар. Ничегәле шушында музей булмаска тиеш дип, без шушы авылда музей оештыра булдык. Менә без бу музейны 5 ел эшләдек. Әле безнең бу музей эшләп бетте дигән сүз түгел, әле ул һаман дәвам итә торган безнең, һаман әле эшлисе, үстерәсе бар. Чара Зур Сәрдек авылының мәдәният йортында дәвам итте. Яшелчәләр, кулдан ясалган әйберләр күргәзмәсе, мастер-класслар да әзерләнгән иде.
Ашбужи авылы балалар бакчасында тәрбияләнүче балалар камырдан тәмле ризыклар пешерү ысуллары белән таныштырдылар. Пешерү йортында безнең әниләребез эшли. Анда төрле тәмле пироглар пешерәләр. Без дә әниләребездән күреп пироглар пешереп карарга уйладык. Тамаша залында кызыл ылау композициясе чараны дәвам итте. Йолдызлык һәм Кояшкай балалар бакчаларына сәяхәт үткәрелде. Чөнки утырышның төп максаты яшүсмерләрне һөнәргә өйрәтү, аларны кул белән эшләргә гадәтләндерү. Тутабызда тартабыз, аннары гезитнең нигезенә янына тигезләп салабыз. Башта аркылыга, аннары буйга. Булатов исемендәге күппрофильле лицейда Ак Калфак төркеме һөнәр сыйныфлары махсус кабинетлар белән танышты. Анда укучылар кул эшләрен өйрәнәләр. Төрле яктан үсеш бара, ди укытучылар. Укучыларга һөнәр сайлауда ярдәм итә, алар коллективта эшләргә өйрәнәләр, иҗади эшләр белән шөгыльләнәләр, педагогик һәм психологик белем алалар. Шара Кукмара район мәдәният йортында пленар утырыш белән тәмамланды. Булган мәгълүматны, мондагы алган тәҗрибәне кайтып үзебезнең якларга таратырга бурычлыбыз. Анда чарага нәтиҗә ясалды. Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының киләчәге турында игълан ителде. Музей стаханасы исә тегү чыгу буенча консультация үзәренә дә әйләнде. Анда сөлге, кулъяулык, намазлык үрнәкләре кирәкме? Илдә рәхәтләнеп аны сиңа төшереп бирәләр. Чигү алымнарында өйрәтәләр. Тукун станогында паласлар тукыйлар, кирәк икән аларны анда сатып алырга да заказ бирергә дә була. Әлеге утырыш туган тел җыры белән тәмамланды. Миша Фатхетдинова, Татарлар, Кукмара районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Фәрит Вәлиуллин иҗат күргәзмәсенә дәшә. Минем сәнгать ул кыяшлы булырга тиеш. Укы ижау. Удмуртия башкаласында китап фестивале узды. Безнең әбиләргә каршы шушы шайтан машина көрәшә бүген. Ана телен үстерүнең ысуллары төрле. Себер татар телендә рэп. Бәрбер атайбыз салга, Себер татар туган телебезне күтәрәбез. Татар халкының бөтен матурлыгы рәссамнарыбызның сәнгать әсәрләрендә. Танылган монументчы Фәрит Рәшит улы Вәлиуллин шундый рәсем усталарының берсе. Ул портрет, пейзаж, натюрморт, монументаль сәнгать жанрларында эшли. Аның милли рухлы картиналары бөтен дөньяга танылган. Абдулла Тукай премиясе лауреаты, Казан федераль университеты доценты Фәрит Вәлиуллин быел үзенең 60 яшьлек юбилеен да билгеләп үтте. Бу майдан Хәзинә милли сәнгать галереясында аның күргәзмәсе ачылды. Зона. Казан кирмәнендә урнашкан Хәзинә милли сәнгать галереясында тарихи милли күргәзмәләр циклы башланды. Шуларның берсе күренекле рассам Фәрит Вәлиуллинныкы. Биредә аның төрле елларында иҗат ителгән сәнгать әсәрләре урнашкан. Мин уйладым, карин бар эшләр, 20 ел тому назад язылган, хәзердә бар, буквально бетергән эш, Миргасовский йорты, бу кешеләр китәләр бу йорттан, ул буквально 2 ай тому назад бетердем. Инде уйларга тәрә юбилейгыз, фикерләр, фәлсәфә, бәлки берәр төрле үзгәрдегезме? Шулай инде, конечно, үзгәрәбез инде. Һәр ел син уже күрәсең, бу күргәзмә бит ул безгә бик файдалы нәрсә. Без карыйбыз. Мин ничек эшләдем 20 ел тому назад, 10 ел тому назад, хәзер ничек эшлим, кая барырга, нинди фикерләр шулай. Но минем тамырлар әйтәм бит, иске Казаннан шулай. И Казан минем шәһәр. И бу юл халык турында инде. Тормыш турында.
Фәрит Вәлиуллин 1959 елның 24 февралендә Казанда туган. Кечкенәдән рәсем белән мавыга. Казан сынлы сәнгать училищесын, аннан Суриков исемендәге Мәскәү сәнгать институтын тәмамлаган. Башта рәсем укытучысы булып, аннан Түбән Кама шәһәрендә сәнгать фондында эшли. Түбән Камада рәссамнар иҗади төркеменең җитәкчесе Гадел исемле шәхси галереясында оештырып җибәрә. 2006 елдан Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының дизайн һәм сынлы сәнгать факультетында рәсем укытучысы, доцент. 60 яшькә мин үзеңә сынамыйм да, все-таки миңа 30 яшь. И миңа эшләргә кирәк. Фикер эшләргә, монументальный эшләр белән. Анасы мин бит университетта эшлим. Хәзер яңа университет талантов, сәләтле балалар бик күп. Тем более авылларда, татар авылларда мин күрәм. Алага булышырга кирәк. Шундый фикер белән. Иҗатында ул портрет, пейзаж, натюрморт, монументаль сәнгать жанрларында эшли. Түбән Камада Әфганстанда һәлак булганнар истәлегенә һәйкәл, Үзәк хастаханәсе каршында Габдулла Тукай һәйкәле комплексы, Кол Шәриф мәчете гөмбәзенең эчке бизәлешен башкару, Яшел Үзән Җәмигъ мәчете фасады, Нур мәчете бизәлешен эшләү, Казан тимер юл вокзалы фасадын яңадан төзәтеп кору буенча иҗади төркемнәр җитәкчесе дә була. Болгар музей тыюлыгындагы болгарларның исламны кабул итүе мозаика панносын ясау буенча иҗат төркеме җитәкчесе дә. Хәзер карыйм, что минем сәнгать ул кыяшлы булырга тиеш. Кешегә бит хәзер начар уйлау кирәк. Мин хәзер карыйсың телевизорда, монда трагедия, тегендә пожар, монда бата су белән. Кешегә кирәк надежда, кояш кирәк. Тарихка кайту, аны күз аллау, ул махсус рәвештә үз-үзеңне тану дигән сүз. Әгәр дә син чын мәгънәсендә шул тарихны ишетеп кенә түгел, аны күрәсең килә икән, менә шушындый күргәзмәләрдә булырга кирәк. Әгәр дә без үзебезнең тарихыбызның биеклеген тулысы белән барламасак, шушы рәвештә күрә алмасак, үзебезнең киләчәгебезне шулай ук күрә алмас идек. Әлбәттә, биредә Фәрит Рәшит улы Вәлиуллинның гомер буе иҗат ителгән сәнгать әсәрләренең бер өлеше генә. Кечкенә генә кыйпылчыгы дисәк тә ялгыш булмас. Әмма аның иҗатының төп юнәлешләре, идеяләре чагылган. Нигездә миллилек ярылып ята. Татарның тарихы, аның кабатланмас йөзе күрсәтелгән. Үзенең юбилей күргәзмәсенең 3нче залын исә Фәрит Вәлиуллин иҗатташ дусларына бүлеп бирә. Танылган рассамнар Рифкат Вахитов һәм Рауль Захидуллинга. Әйе, һәр рассамның тормышында яңа күргәзмә ачылу зур вакыйга. Тарихчы рассамнар Рифкат Вахитов һәм Рауль Захидуллин иҗаты белән танышуыбызны алдагы тапшыруларда дәвам итәрбез. Лейсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Укы ижау Удмуртия башкаласында шундый исем белән 7нче китап фестивале узды. Анда 20дән артык нәшрият укучыларга басмаларын тәкъдим итте. 2 көн гөрләгән фестиваль 150дән артык чараны үз иченә алды. Булар язучылар белән иҗади очрашулар, ачык һавада театраль күренешләр, остаханәләр. Оештыручылар әйтүенчә, чараны 20 мең кеше тамаша кылган. Ижауда китап яратучылар аз түгел икән. Муса Җәлил исемендәге китапхана хезмәткәрләре милли ашларыбызны тәкъдим итү буенча мастер-класста уздырды. Аны видеотасмага үз хәбәрчеләребез төшереп алды. Күренекле ашу ustaсы китапларына Муса Җәлил исемендәге китапханәдә һәр вакыт сорау бар. Зур фестивальгә дә алып чыгарга булганнар. Һәм аның рецепт усулы белән токмаш кисү дәресен оештырга. Татар бистәсенең оста апаларының кулына күз дә ярмый. Өйрәнергә теләүчеләр дә сынатмыйлар, тырышалар. Игътибар, безнең хәзер биредә менә шушы шайтан машинасы белән токмаш кисү башлана. Безнең әбиләргә каршы шушы шайтан машина көрәшә бүген. Йомырка онын саласында көтәсең, машина үзе булгата, баса һәм кисә. Ustalar барбір җитезрәк, бер җәймәне санаулы минутларда кисә. Нурсинә белән Хәнапалар оештыручыларның кирәк яракны әзерләп торуына карамастан, үз эш кораллары белән килгәннәр. Машинаны сынаган арада алар белән әңгәмә корам. Ияләнгән уклау. Аннан зуррагы бар. Күп
Токмаш күп кирәк вакытта, җаенны зуррак итәсең. Күп токмаш күп кирәк вакытта. Ыклауы да икенче, токтасы да икенче була. Вакыт белән кискәнем юк. Ну, шулай ничек өйрәнгәнсең кисәргә, шулай бара инде. Кулны тизрәк йөртсәң, тизрәк кисеп бетерәсең инде. Бәләкәйдән өйрәнгән бит инде ул балалары. Әнкиләр өйрәттеләр инде безгә. Шуннан бирле кисәбез инде. Хәзер соң яшьләр инде кул белән кисмиләр, машинка белән кисәләр. Кул белән киссәң тәмрәк була. Катнашучылар да килешә бугай, өйгә алырга мөмкин дигәч, кулдан киселгәнне сайлыйлар. Машинадан чыкканына бик исләре китми. Мастер-классның ачык һавада узуы халыкны китапханәгә тарту ысулы да. Әдәбият яратучылар нинди китаплар барлыгы белән кызыксыналар. Моңа кадәр татар телендә яңалары азмы күпме булса да өстәлеп торган. Бүләк тәйтәләре үзәкләштергән китапхана система инде аладыр, ну, акча ягы, финанс ягы бәләкәй генә кысрыклы, шуңа инде быел барып чыкмады, китаплар юк. Сораучылар бар. Газета, журналлар белән дә шул ук хәл, яңа соннар килми, искеләре таушала. Милли әдәбият җитмәсә дә, Муса Җәлил китапханәсе татарларыбызны үзенә тарта. Ел дәвамында әдәби музыкаль кичәләр оештырылып килә. Удмуртиядан Фәнзилә Сәлихова, татарлар. 21 гасыр башында Россияга хип-хоп сәнгате үтеп кергәндә, биредә ул киң үсеш алыр дип беркем дә уйламагандыр. Әмма 2 дистә елдан соң яшь милләттәшебез Рузил Бикиняев ул сәнгать төрен алга сөреп, Себер татар телендә радио тапшырулар чыгара башлаган. Аңа кадәр моның белән шөгыльләнүчеләр булмаганлыгын язмалары интернет челтәрендә киң таралганнан соң гына аңлап ала Рузил. Гади татар авылы ана телен үстерүгә нинди өлеш кертә? Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Яхшылармы сез, кадерле тыңлаучылар? Радио тапшырулар алып баручы Мәхмүт Таштимировның бу сәламләвен Себер татар радиосын тыңлаучылар һәр вакыт көтеп алалар. 3 ел эшләп килүче тапшыруның үз тамашачысы бар һәм ул танылып өлгергән инде. Югыйсә ягънәчеләре дә, ешлыгы да юк. Ул интернет радио буларак эшли. Тапшыруларның язмасы ВКонтакте челтәрендә һәм Себер татар радиосы төркемендә урнаштырыла. Тапшыруның авторы, тавыш режиссеры Рузил Бикиняев икәнен радио тыңлаучылар күбесе белеп тә бетермидер. Радио тапшыруларны ул студияда түгел, өендә Якуш авылында әзерли. 3 ел элек Рузил шаярып кына дустына Себер татар телендә юмористик программа яздырып җибәрә. Беренче трекларымда мин авыл культургычларын кушып, юк бар шантен культургыч рэпны язган идем Себер татарча. Бер заман дусты үзе турында интернетка язып җибәрә. Бу язма тиз арада тарала, шуннан соң Рузил язмаларын интернетка урнаштыра башлый. Моның өчен ул төмәндә Себер татар радиосы төркемен булдыра. Менә шулай итеп Рузил Бикиняев Мәхмүт Таштимир булып радиоэфирга килеп керә. Аның радиопрограммасы Себер татар теле тарихында җирле телдә чыгучы беренче программа. Тубыл якларда Ахмана дигән авылдан авыз түгел, Сас уртата Алтын мейес дигән утрау партия әйтәтләр. Ул йир белән бәйле кән ирмәк риваятләр тапар игән. Төмәндәге Себер татар радиосын тыңлаучыларның фикере бик тиз килеп ирешә. Кемдер бу тапшыруларны мактый, икенче берәүләр рус сүзләренең күп булуын тәнкыйть итә. Менә шуннан соң Рузил туган телне саклау белән шөгыльләнүен аңлап ала һәм бу эшкә ныклап керешә. Күптән кенә түгел, кышкысы менә әле беренчеләй Себер татарча диктант язган идек. И шалай менә мин өтсел ирәнгәц Себер татар телгә диктантны пишлеккә яздым. Тапшыруларны әзерләгәндә хәзер Рузил Максим Сагидуллин һәм Гөлзифа Бакиева сүзлекләрен куллана. Уйлап табылган Мәхмүт Таштимиров шулай итеп Себер татар телен саклау өчен көрәшә башлый. ВКонтакте төргенемне ачтым. Иң беренче татар радио Төмән ФМ дип аталган иде ул. Ну, простан мин аны Себер татар дип әйттем. Аңлап башлагач инде менә без айрым төрки калдык, без Себер татарлар. 3 ел дәврендә Себер татар телендә 5 сезонга 20шәр тапшыру чыккан. Соңгы 100нче тапшыруда ул китү хакында игълан итә. Легенда буенча ул 40 көн батышка китә. Чынында исә Рузил яңа проектларын булдыру өчен бераз ялгына алган. Себер татар телендәге беренче радио ул беренче адым гына. Рузил нәфис фильмнарны туган телендә тавышландыра башлаган. Яшьләрне җәлеп итәр өчен Себер татар телендә рэп та язган. Бүген Рузил Сыпырстан дип исемләнгән хип-хоп альбом эшли. Альбомдагы бөтен җырлар бер шигар, туган телне саклау темасы берләштерә. Инде клип та төшерелгән. Тамашачыларның яраткан алып баручысы Мәхмүт Таштимиров яңадан әйләнеп кайтачак ди Рузил. Инсаф Абдулла, София Хайруллина,
Татарлар Төмән. Гаҗәеп бай тарихлы халкыбызның яшәешен күзәтү, яктырту, сезгә җиткереп бару белән без шиксез горур. Сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.